Сәлам дуслар, кабат безнең очрашу вакыты җитте. Миннән сиңа сәлам тапшыруга үз эшен башлый. Студиядә гадәттәгечә мин Галия Гимаддинова. Бүген Ульяновск өлкәсендә игълан ителгән карантинның соңгы көне. Иртәгәдән бар уку йортлары да элеккеге режимда эшли башлаячаклар. Ләкин бу грипп һәм ОРВИ таралучыры узган дигән сүз түгел. Гадәттә март аенда авыручылар саны киресенчә арта. Шунлыктан кабат сак булыгыз дигәнне үтенеп калабыз. Бүгенге тапшыруыбызның төп сәбәпчесе Иске Кулатка районының Иске Яндука авылында туып үсеп, бүгенге көндә Радищево бистәсендә гомер кичерүче Гөлфия Камиловна Ахтямова булыр. Кәефегез бүген бәйрәмчә дип өметләнәбез, чөнки тормыш бүген сезгә үзе 2-5 куя. Шул сәбәпле яраткан тормыш иптәшегез Фуат Мәүлүдович, балаларыгыз Эльвира һәм Эльдар, киявегез Ринат, оныкларыгыз Камил һәм Алина сезгә иң җылы котлауларын безнең тапшыру аркылы җиткерәләр. Әниебез гаиләдә 3нче бала булып туа. Ул 2 малай янында иң кечкенәсе булып үссә дә, аны иркәләнеп көткән назлы бала дип бер кайчан да әйтмәделәр. Киресенчә, ул нык холыклы, бар куйган максатларына да ирешүчән шәхескә әверелә. Моның дәлиле булып, техникум тәмамлагач Радищево бистәсенә кулланучылар кооперациясенә эшкә җибәрелә. Һәм бүгенгесе көнгә кадәр ул шушында яшәп, әлеге тармакка бар гомерен бирә. Аның хезмәтен дәүләтебез дә югары дәрәҗәле дип билгели. Россия Федерациясенең кулланучылар кооперациясендә намуслы хезмәте өчен билгесе белән дә бүләкләнде ул. Күп тапкыр Ульяновск өлкәсе губернаторларының почет грамоталарына лаек булды. Ә инде Радищево бистәсенең почетлы гражданнар мактау тактасына да кертелде ул. Әниебезне 2 районда гына түгел, өлкә күләмендә дә танып хөрмәт итәләр. Ләкин төп сүз бүген аның эшендә ирешкән биеклекләре турында түгел. Яраткан тормыш иптәшем эштә дә, гаиләсендә дә мактауга лаек. Язларда чәчәк аткан яшьлегемдә тапкан гүзәл мәхәббәтем миңа зур гаилә бәхете бүләк итә алды. 2 газиз баламны тулып, мине бәхетле әтигә итте. Сөеклем, юбилей көнендә синең алда баш иеп рәхмәт әйтәм. Насып итсә әгәр өр-яңадан тулары якты дөньяга, мин бер мизгел икеләнмәс идем башка хакларында уйларга. Мин яңадан сине сайлап алып, өзелеп сөяр идем туйганчы. Күктән Алла миңа сине язган, әле син дә, мин дә туганчы. Яраткан әнкәебез, сөекле әбекәебез, синең бүген матур 55 яшьлек юбилеяң. Тик син барыбер безнең өчен яшь кыз шикелле гүзәл, сөйкемле һәм иң якыны. Газизыбыз, синең тырышлыгың белән без бу тормышта үз урыныбызны табып, кулыбызга һөнәрләр алып, синең йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышабыз. Рәхмәт сезгә әткәй белән безне иркәләп, яратып үстергәнегез өчен. Әле озак еллар шулай сезне сагынып, туган йортыбызга сезнең кочакка кайтырга насыйп итсен. Балаларым бүген кайта диеп, бәлеш тыктым мишкә пешәргә. Яратасың табыныңны кырып, безнең кайтканнарны көтәргә. Әтиебез йортта карын кирәп, мунча яга инде ашыгып. Безнең күңел сезнең якка уша, сагындык дип сезне талпынып. Бүген синең матур юбилеең, шуңа теләк сиңа телибез. Күзләреңнән яшьләр түгелгәнен бары шатлыгыңнандыр дибез. Озак яшә, мәңге сәламәт бул, безнең өчен әнкәй син кирәк. Туган йортта газиз әткәйгә дә соңгы көнгә кадәр бул терәк. Кадерле Гөлфия Камиловна, яраткан тормыш иптәшегез Фуат Мәүлүдович, балаларыгыз Эльвира һәм Эльдар, киявегез Ринат, оныкларыгыз Камил һәм Алина бүгенге бәйрәмегезне ихластан котлап, бүләккә җыр йырлыйлар. Бәхетле булыгыз. Бар türlüsü
Бар сарысы ақылары, бейрәмің білән құтыларға. Кирәк қызылар, роза шешкелері. Роза шешкелерін тұтып, килермін янарыңа. Яратуымны аңларсың, күз салсаң ташларына. Kabul etsin şeşkelerim, olsun al kızlarım. Bule gidem şeşkeme bilen, yüreğim yalqınarım. Kullarımda güzel şeşke, üstüm tikisinin ışın. Üzdüm sina anlattırga, yaratığının kışın. Roza şeşkelerin tutup, kilirmin yanlarına. Yaratığını anlarsın, kuş salsan kaşlarına. Kabul etsin şeşkelerim, olsun al kızlarım. Bule gidem şeşkeme bilen, yüreğim yalqınarım. Şirin hislerini rozalar söyler diler. Benim ihlas yüme şahit şeşkeler, roza şeşkelerin tutup, kilirmin yanlarına. Yaratığımны anlarsın, salsan taşlarına. Kabul etsin şeşkelerim, olsun al kızlarım. Bule gidem şeşkeme bilen, yüreğim yalqınarım. Yüreğim yalqınarım. Бүгінгі ұшырашуыбыз қысқа болды. Ертеге қабат бізні қарарға ұнытмағыз. Хатларығызны алданырақ yazығыз. Güzel хатын қызлар бейреміне санаулы күнлергіне қалып бара. Бүгінгіге хуш сау болығыз.